«Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски». Хозяйство. Хужалык. Сельское хозяйство. Ауыл хужалыгы. Сельское хозяйство. Ауыл хужалыгы. Глава республики призвал работников сельского хозяйства осваивать новые технологии. Башкортостан Республикаһы башлыгы Рөстәм Хәмитов авыл хужалыгы хезмәткәрләрен яңа технологиялар үзләштерүгә әйдәне. Глава республики призвал работников сельского хозяйства осваивать новые технологии. Башкортостан Республикаһы башлыгы Рөстәм Хәмитов авыл хужалыгы хезмәткәрләрен яңа технологиялар үзләштерүгә әйдәне. «Эхо Москвы» в Уфе и ProUFU.ru представляет рубрику «Говорим по-башкирски».